Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерү, аларның көн күрешен, яшәешен яктырту. Бүген безнең программада алар җиңү көнен якынайтучылар. Добровольно киттем. Казанныкы Исмагил Ниннатулла исемле егет белән без Павловский лагерьда таныштык. Бер гасырлык гомер. Гадәттә, ел сайын май аенда Борис район улы мәктәп балалары белән очрашырга тырыша. Быел кызганычка каршы бу традицияне бозырга туры килгән, чөнки ветеран бераз аягын имкәткән. Сәбәбе ул яшәгән йортта лифт ватылган. Исәннәргә хөрмәт, һәлак булганнарга дуга. Ижау шәһәрендә сугыш һәм тыл ветераннарын олылыйлар. Без аларны җыябыз, котлайбыз, анда бүләк бирәбез, бәләкәй генә бүләк булса да, барыбер күңелләре күтәрелә. Себердә ислам мәгарифе үсеше. Инде хәзерге вакытта без шул бөтен мәчетләргә йөри торган яшьләрне берләштереп, бер оешма оештырып, инде бер юлдан барабыз инде. Театр һәм без. Әҗгылда татар театрлары фестивале. Кенәсеннән җибенә хәтле әзерләдек инде. Нәрсә булып чыгарансы инде без үзе күрсәтә инде. Тапшыру ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Бина 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында шәһәрнең почетлы гражданина Мөхәммәд Рәхим Әбдрәшит улы Юнысов тарафыннан төзетелә. Оренбург өлкәсендә дә бөек җиңүнең 74 еллыгы уңаеннан Хөсәен Ямашев исемендәге татар китапханәсе, шәһәр татар милли мәдәни мөхтәрияте һәм ветераннар советы сугышы һәм тыл ветераннары өчен кичә уздырды. 94 яшьлек Лотфулла Сайфуллин бүген Оренбург җирлегендә яшәүче 696 бөек ватан сугышы ветеранының берсе. Бер табын артына җыелган тылның бөтен газапларын һәм авырлыкларын кичергән сугыш балалары да онытылмаслык әрнүле елларны искә алды. Бөек җиңүгә багышланган аш мәҗлесе татар каргаласында да узды. Җиңү көнен якынайтучылар арасында бәхетле балачакларын сугыш урлаган Малик Халиков та бар иде. Сугыш елларында хатын-кызлары балалар ярдәме белән илгә 124 миллион пот икмәк тапшырган. Бу хакта безнең хәбәрчеләребез видео язмасында. İkisi tünne Kırım'a Keşinski prolив aşağı десант булып төштек. Керчь Йорым утрауы өчен сугыша. Беларусияны азат итәр өчен Багратион операциясында катнаша. Яраланып, култык таякларына таянып, туган авылына кайта. Сугыш хатирәләре яңара. Ветеранның күп санлы медаль орденнары арасында иң кадерлесе за отвагу. Ул аны 1943 елны Кырымны азат итү өчен ала. Рахматулла Махиянов Бөек Ватан сугышының 1 һәм 2 дәрәҗәдәге 2 ордены һәм күп санлы медальләре белән бүләкләнгән сугыш ветераны. 1943 елны яшь лейтенант 1 Украин фронтына караган мотоокчылар полкы белән сугышка керә. 183-я дивизия, 195-й стрелковый полк командного взвода ПТР. Вот. Я в этом полке дошел до Винницы. Закта үтми батырлыгы өчен ул Бөек Ватан сугышының 2 дәрәҗәдәге орденына лаек була. 1944 елда Винницаны азат иткәндә 22 яшендә тулмаган офицерның аягы каты яралана. Киев госпиталендә Рахматулланың аягын кисүдән шушы госпитальдә яткан армия генералы Николай Ватутинны карага килгән табиблар коткара. Сугыш ветераннары Лотфулла Сайфуллин белән Рахматулла Махиянов та бу кичәдә чакырылган кунаклар иде. Еллар үткән саен сугыш ветераннарының саны кими. Милли утарда тыл һәм сугыш ветераннары белән бергә сугыш балаларын да аш мәҗлесенә чакыру күркәм гадәт. Аларның кылаклары начар ишетсә дә, күңелләре шат, күзләрендә яшәү җаткысы. Сугыш батырының иң олысы Минибай Ханбековка да 95. Сержант полковой училище бетердек. Аннан мин добровольно киттем. Казанныкы Исмагил Ниннатулла исемле егет белән без Павловский лагерьда таныштык. Бәк әлбәт ул мин аларга ашадым, ул миңа ашады. И шуннан бер кисәк тапсак, бер-беребездән башка ашамадык. Мөфти Альфит Хазрат Шарипов сүзен сугыш кырларында һәлак булганнарга дуа кылудан башлады. Аякларын, 3-ләре җаннарын, 4-ләре тәннәрен
5-нчеләр Раббим Алла шуннан гарип булып кайтып, Раббим Алла монда хезмәт итеп илебезне күтәрделәр. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабнар бирахматик. Аллаһу акбар. Җиңү көнен якын айтучылар арасында сугыш балалары да күп иде. Әби бабаларының бәхетле бала чакларын сугыш урлаган. Әтисе сугышка киткән Ләлә Идихановның әнисе 5 баласы белән колхозда эшли. Тылдагы хезмәте өчен беренче медален яшүсмер 1946 елда алган. Кичәне оештыручылар аны ветераннар истә калырлык итеп эшли. Бийек җиңүнең 74 еллыгына багышланган кичә татар коллективларының чыгышлары белән үрелеп барды. Яшь гармончы Тимер Баһаутдинов сугыш турындагы көйләрне яңгыратты. Гармончыдан абыйлы сеңле Ильяс белән Алина Байтиевлар да калышмады. Уйнаган көйләргә бәхетсез балачак, дәһшәтле еллар турында җырлар яңгыраганда катнашучыларның күзләрендә яшь бөртекләр җемелдәде. Кечкенә артистларның чыгышлары да күңел кылларын тибрәтте. Тургай фольклор халык ансамбле һәм талантлы яшь җырчылар, сугыш җыры, татар халык җырларын башкарып, ветераннарны, яшьлекләрне алып кайтты. Әмма сугыш җыры михнәтләре 74 ел узса да, күңел түрләрендә иң ачы хәсрәт булып саклана. Безнең гаиләдән сугышка киткәннәрнең икесе әтием белән абыем хәлак булган, дип сөйләде Мәрфуга Патабаева да. Һәрберсенең үз язмышы булса да, сугыш җыры балаларын бер нәрсә берләштерә. Ул әтисез үткән гомер. Мәрфуга Патабаева абыйсының батырлыгы турында китаплардан гына укып белә. Район исемен дөрес күрсәтмә аркасында буталчык килеп чыга. Язмаларның хаталары булуы, шуңа да туганнарын таба алмаган, аларның язмышын белмәгән, бу бердән-бер гаилә түгел. Алар бирешми чиратта архив эшләре. Ишмөхәмитов Ахмадулла 18-нче елгы татар споргалысы Оренбургский область Сарыкташского района дигән, минем Сарыкташского түгел, минем районым Сакмарского. Сталинградта сугышта кавалерист булып кергән, беренче булып кергән иде. Геройларча һәлак булды дип татарча Батырлар китабы дигән китапта укыдым, шунда минем хәтеремдә калды. Изләвен дәвам итәм, кем ярдәм итә ала, шуңа тапшырып. Татар каралысының Ак мәчетендә дә бийек җиңү бәйрәме уңаеннан уздырган кичәгә 100дән артык сугыш җыры баласы чакырылды. Беренчеләренең әтиләре сугышта хәбәрсез югалган, икенчеләренеке һәлак булган. Мен 41 елны 10 мартында туганмын. 42 елны 10 мартта әти сугышка киткән. Миңа 1 яшь булганда. Әти сугышта торып калды, 43 елны килде извещение без вести пропавший дип. Әниедә 4 бала. Ничек тәрбияләгән, ничек ошаткан, каян тапкан. Хәзер инде чәчләренә чал кунган, күбесе 80-не узган әби бабайлар алар. Бу шатлыклы чарага да тыл ветераннарының барысы да килә алмаган. Аларның сәламәтлекләре сыната. Кичә программасына шул чырларны чагылдырган җирле авыл кешеләренең фотосурәтләре кергән. 14-15 yaşımdan колхозда эшләп 40 елдан артык даярка булып эшләдем. Кичә тәмам. Әмма һәр катнашучының күңелендә бер уй. Сугышлар була күрмәсен. Без күргәнне балалар һәм оныкларыбызга кичерергә язмасын. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Бөек Ватан сугышында катнашып җиңү яулаучылар саны кызганыч көннән-көн кими. Әмма араларында дәһшәтле сугыш елларын узып, тормышка мәхәббәте сүрелмәгән геройлар бар әле. Шуларның берсе Уфада яшәүче Кызыл орден һәм күп санлы медаль иясе булган сугыш ветераны Борис Әхмәтҗанов. Котышкыч бәрелешләрдә 2 тапкыр каты яралануга карамастан батальон командиры бирешми, җиңүгә ышанып алга бара. Быел ветеранга 100 яшь тулачак. Бер гасырлык тарихлы тормышка ия Борис Әхмәтҗанов белән хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова аралашып кайтты. Якты кояш, зәңгәр күк һәм иреклек хисе өчен рәхмәтле Уфа халкы җиңү бәйрәмен Георгий Жуков исемендәге скверда каршылый башлый. Бүген Башкортстанда 38 меңнән артык Ватан сугышы ветераннары яши. Аларның 924-те фронтта катнашучылар. Бөек маршалның бюсты янында дөнья тарихына кергән геройлар, тыл ветераннары, уфалылар һәм әлбәттә яшь буын вәкилләре очраша. Безнең ветераннарга мин
Рахмат әсем килә. Минем үземнең куәтәем сугышканы Бурхатов Миргалим Галиевич сугышта булды. Беренчедән мин котлыйсым килә бөтен халыкны киләчәсе бәйрәмнәр белән сугышчыларга зур рәхмәтлемен. Мин бик горурланам. Уфада яшәүче сугыш ветераннары өлкән яшьтә булуга карамастан күңелдә җыелган сүзләрне әйтергә ашыга. Огромное всем спасибо организаторам и присутствующим. Борис Раян улы Әхмәтҗанов Бөек Ватан сугышының беренче көненнән алып җиңү яулаганчы илне дошманнардан саклый. Сугыш тәмамлангач та хәрби тормышын Латвиядә дәвам итә. Туган ягына 1993 елда әйләнеп кайтып, бүгенге көндә Уфада яши. Гадәттә, ел сайын май айында Борис Раян улы мәктәп балалары белән очрашырга тырыша. Быел кызганычка каршы бу традицияны бозырга туры килгән, чөнки ветеран бераз аягын имкәткән. Сәбәбе ул яшәгән йортта лифт ватылган. 99 яшьлек Борис Әхмәтҗанов аптырап тормыйча 8-нче катка баскычтан менә. Рәхмәт. 1919 елда Башкортстанның Әлшәй районында туып үскән Борис Әхмәтҗанов 17 яшендә Үзбәкстанга чыгып китә. Биредә тиз арада үзбәк телен өйрәнеп, җирле халыкка туган тел дәресләре укыта башлый. Хәрби хезмәткә дә нәкъ шунда чакырыла. Сугыш шаукымы килеп җитү белән фронтка ашыга ул. Дәһшәтле сугыш яланында Әлшәй егете 2 тапкыр каты яралана. Әмма госпитальдә дәвалану белән янә сугыш кырына ашкына. Бары бер максат – дошманны юк итәргә. Бүгенгә кадәр ветеранның тәнендә һәм йөрәк астында мина ярчыклары кадалган. Бер осколок до сих пор там сидит, и второй осколок вот здесь до сих пор. Сугышканда бары суллар да яхшы дип искә ала ветеран. Техникасыз калган чакта хәтта Америка танкларына утырып та фашистларга һөҗүм итәргә туры килгән чаклар була. Гомерлек мәхәббәтен дә Борис Әхмәтҗанов сугыш вакытында очрата. Кубанская казачка Зинаида белән 1943 елның салкын кышында өйләнешеп, иң сугыш авырлыкларын гына түгел, тормыш кертәләрендә җиңәләр. 5 ел элек Борис Раян улының канаты кайрыла. Әмма кызы Тамара сөйләвенчә, әтисе бирешми, дөнья мәшәкатьләренә бирелә. Он не привык сидеть на месте, ему надо что-то. Әти тик утырырга өйрәнмәгән, аңа һәр вакыт нидер эшләргә кирәк. Башына бер уй килсә, ул шундук эшкә керешә, килеп чыкмый икән безгә эндәшә, әмма максатына ирешә. Борис Әхмәтҗанов үзе яшәгән йортта тәртип һәм төзеклекне саклауны кайгырта, кирәкле оешмаларга мөрәҗәгать итеп булган мәсьәләләрне хәл итә. Әллә сизеп, әллә план буенча съемкалар вакытында ветеранга кунакка торлак хуҗалыгы хезмәткәрләре килеп керде. Здоровье, еще раз здоровье. Анда нидә батыр уголок эшләрне ул. Нигә һау хибәргә нидәр крандар куеп бирдек. Сугыш ачысын, җан әрнешләрен кичергән Борис Әхмәтҗановка быел ноябрь аенда 100 яшь тулачак. Бер гасырга якын тормыш ямен күреп яши белүче ветеран һәр вакыт хәрәкәттә булырга тырыша. Физик күнекмәләр ясый, гөлләр үстерә, оныклары һәм туруннары кайтуын көтә. Миләүшә Латыйпова, Татарлар, Уфа. Бу көннәрдә без бөек җиңү рухында яшибез. Әзерләнгән сюжетлар да шул хакта сөйли. Исәннәргә хөрмәт, хәлак булганнарга дуга. Ижау шәһәре Үзәк мәчетендә җиңү бәйрәме якынлашып килү уңаеннан фронт һәм тыл ветераннарын, балачаклары сугыш елларына туры килгәннәрне җыйдылар. Дәһшәтле еллар авырлыгын татыган буын моңа лаек. Сугыш елларының авырлыгын сөйләп торасы юк. Үзегез беләсез ди Шәйхинур ага Муллин. Җилкәләрендә тотаганнар, балачаклары фронт өчен авыр хезмәт белән үткән. Шулай да сөйләделәр ветеранга. Шәйхинур ага хатирәләр аша яуда башларын салган әтиләре, абыйлары кичергәннәрне күзаллап, яшьләрен сөртәләр.
Шәйхүн арага 2 ел сугышып, каты яралар ала, әнием тогалары белән исән калганмындыр дие. Ижауның Үзәк мәчетендә ветераннарны 2нче ел җыялар. Имам Рөстәм Гатауллин тәкъдиме белән татар халкы җиңүгә зур өлеш кертте. Каһарманнарны һәм корбаннарны иң беренче чиратта үзебез онытмаска тиеш ди ул. Сугыш корбаны булган әти абыйларым болай да исләреннән чыгарганнары юк. Әмма мәчеттә алар рухына бер булып дуга кылу күңелләрен сөендерә дә, нишкәртә дә. Кайсыларына инде чыгып йөрү авыр булса да, изге ният көч биргән. Имам Хатип Нәгыйм Каюмовның әтисе дә сугыш кичә. Ил кайгысын иңнәрендә күтәргән ветераннар әтисе чордашлары. Шу чакыру бик күңелле. Аларның күңелләрен күтәрергә без аларны җыябыз. Өлкәннәр дөньялар имин була күрсен диләр. Кышыткан алабута ашарга туры килгән чакларын искә алып, ризыкларның мул булуына шөкер кылалар. Мансур апа сугыш елларында шәфкать туташы булырга укый, төннәрен яралыларны бага. Бик авыр булганда. Авыр булды, авыр булды. Әйе, начиной деген нәне. Кайсы аяксыз, кайсы колсыз, кайсы сукыр, кайсы ничек. Ой! Андагы каннар китеп, аннан үлүшүләр булды. Ой, бик авыр булды, бик авыр. Башка була күрмәсен, оныкларыбызга имин дөньяда яшәргә язсын дип телиләр. Ижадан Фәнзилә Зиятдинова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. Сибирдә ислам мәгарифе үсеше. Инде хәзерге вакытта без шул бөтен мәчетләргә йөри торган яшьләрне берләштереп, бер оешма оештырып, инде бер юлдан барабыз инде. Театр һәм без. Әҗгылда татар театрлары фестивале. Инәсеннән җибенә хәтле әзерләдек инде. Нәрсә булып чыгарансы инде без үзе күрсәтә инде. Тапшыру ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Бина 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башында шәһәрнең почетлы гражданина Мөхәммәд Рәхим Әбдрәшит улы Юнысов тарафыннан төзетелә. Дәвам итәбез. Төмән өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте өчен дин әһелләрен укыту иң зур бурычларның берсе. Төбәкнең 40 имамы дини белемнәрен инде ныгытты. Мәчетләр өчен югары белемле дин әһелләрен әзерләү мөһимлеген төбәк хакимият әгъзалары белән берлектә узган түгәрәк өстәл утырышында да күтәрделәр. Сибир халкын дин сабакларына ничек төшендерәләр? Киләсе видео язманы карыйк. Гыйлемлек нур наданлык хур дин әһелләре арасында ислам мәгарифе төп тема бу юлы сөйләшүләргә төбәк хакимияте вәкилләре дә кушылды. Залда Төмән өлкәсе мөфтие Зиннәт Садыйков белем бирү юнәлешенең 5 еллык эш нәтиҗәләре турында сөйләде. Төмән мәчетләре имамнарының дини белемнәре хакында да сүз булды. Недостаточно лишь уметь проводить ритуал, исполнять молитву. Сегодня нужны всесторонне развитые профессионалы, которые хорошо разбираются во всех актуальных вопросах, волнующих прихожан мечети. Моның өчен 2014 елда Төмән өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте имамнар өчен курслар оештырды. Һәр 3 ай саен өлкәнең барлык районнарыннан дин әһелләре Россия Ислам университеты укучыларыннан белем алдылар. 3 еллык программа тәмамланды, әмма укулар яңа уку планы буенча дәвам ителә. Беренче программага безнең кирмәгән иде, безнең татарский богословларыбызның теге тормыш юллары, аларның хезмәтләре безгә язып калдырган һәм шулай ук усул фикъ фәненнән безнең имамнарыбыз инде шул фәнне дә аңлыйлар. Без алардан бер төрле усул фикъ фәненең остазларын ясарга уйламыйбыз. Просто аларның белемнәрен киңәйтәбез, аңлатабыз, что ул авыр хезмәт, ул хезмәтне алимнәр генә эшли ала икәнлеген. Күп кенә имамнар Россия Ислам университетында яки Казан федераль университетында укуларын дәвам итә. Өлкән имамнарга алмашка югары белемле яшьләр килә. Төмән өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте мәчет хезмәткәрләре белән генә түгел, дин әһелләре белән дә мәгърифәтчелек эшен алып бара. Төбәкнең дөньяви уку йортларында даими рәвештә очрашулар үтә. 2018 елда мөселман яшьләре оешмасы да төзелә. Инде хәзерге вакытта без шул бөтен мәчетләргә йөри торган яшьләрне берләштереп, бер оешма оештырып, инде бер юлдан барабыз инде. Ул бер берләшү инде. Һәр мәчетнең эшләрен без инде координациягә алдык һәм бергәләп инде шул эшне алып барабыз.
Яшьләр спорт ярышлары үткәрәләр, көндәлек мәсьәләләрне хәл итәләр. Ял көннәрендә якшәмбе мәктәпләренә йөриләр. Төбәктә халык өчен 18 якшәмбе мәктәбе эшли. Төмән Җәмигъ мәчете каршында 2 төркем шөгыльләнә. Берсе 3 еллык, икенчесе 1 ел укуны тәмамлады. Башта чынлап торып дингә кереп киткәнче, гарәп телендә Коръәнне укырга өйрәнү, алдан ук дөрес уку файдалы булыр иде минемчә. Шуннан соң быел курсларга укырга йөри башладым. Җәмигъ мәчете каршындагы якшәмбе мәктәбендә укучыларның яше 7-дән алып 70-кә кадәр еш кына әти-әниләр балаларын, өлкән буын оныкларын дәресләргә алып киләләр. Шундый хадис та бар. Әгәр гыйлем алган кеше өеннән гыйлем алырга чыгып киткән кеше чыгып киткәннән кайтканчыга кадәр хәтта судагы балыклар да аңа дуга кылып тора дигән. Шуның өчен туганнан алып, бишектән алып, үлгәнгә тиклем кеше гыйлем алырга тиеш. Менә без шундый принципта шулай үзебезнең нигезне көчәйтәбез, дин белемебезне көчәйтәбез. Шуның өчен мәдрәсәгә йөрергә булдык. Төмән өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте эшенең нәтиҗәләре бар. Мәчетләрдә тирән эштәлекле вәгазьләр булу сәбәпле халык та күбәйгән. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Былтыр Свердлов өлкәсенең Красноуфимск шәһәрендә татар үзешчән театрлары фестивале узган иде. Барлык катнашучыларны ял үзәгенең тамашачылар залы тар булуы кәефләрен төшерде. Быел исә театр сөючеләр фестиваль үткәрер өчен Әртә районы Әҗегыл авылын сайладылар. Бик күп тамашачыларны тәрбияләгән Әҗегыл халык театрының ярты гасырлык тарихы бар. Театр һәм без татар үзешчәннәр театрының беренче фестиваленнән җирле хәбәрчеләребез. Мин аны құлағымнан, енді бейіп қарт самаварны, әнкейнің шыланынан. Театр форумнарының даими тамашачылары Свердлов татар үзешчән театрының яңа дәрәҗәгә чыгуына куана. Фестивальдә гадәти булмаган спектакльләрне күрү айрым бер шатлык диялар. Бүген үзешчән артистларның репертуарында заманча һәм актуаль пьесалар урын ала. Шушы жүләрнең тик тормастык аркасында нишәмә күлмәклекләрдән 50-60 тәңкә хәйр акчаларыннан мәхрүм калдым. Рәхмәт, Хәмидә. Авылда җырлау һәм бию театр куелышлары белән чагыштырганда күпкә җиңелрәк. Моны үзешчән артистлар беләләр. Әмма бүгенге форумда катнашучыларны театрга булган мәхәббәт берләштерә. Совет заманынан калган кешеләр вакытында килеп, бөтен кагыйдәсе буенча кабатлап, бик каты тикшереп, инәсеннән җибенә хәтле әзерләдек инде. Нәрсә булып чыгарансы инде без үзе күрсәтәбез. Рәхәтләнеп, менә Ошкын ансамблендә катнашам. Быел инде менә театр елы дигәч, без инде спектакль куярга булдык. Шул спектакльнең бер бүлеген менә бүген Әҗегылга да алып килдек. Киләчәктә фестивальне оештыру дәрәҗәсен һәм үзешчән артистларның репертуарын үстерү өчен театр жанрына күбрәк игътибар итәргә кирәк дип ассызыклады жюри рәисе Салават Губаев. Үзешчән сәнгать коллективлары, үзешчән театрлар алар бик актив катнашканнар иде. Ләкин соңгы елларда бу жанрга игътибар азайды. Моның сәбәпләре дә бик күп әйтәсем килә. Чөнки иң актив җыр, бию булса театраль жанрда монда режиссура да кирәк, монда үз өстендә эшләргә дә кирәк. Әҗегыл авылында үткән татар үзешчән театр иҗаты буенча беренче муниципаль фестиваль конкурсында 60-тан артык артист катнашты. Туган якларында һәм башка якын тирә авылларда аларның чыгышларын түземсезлек белән көтәләр. Динара Хабибуллина, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Мәркәзебез Казан үзенең истәлекле урыннары, тарихи биналары белән дан казанган. Моңа сез Тарихи ватан сәхифәсендә инанырсыз. Казанның Габдулла Тукай урамында 108-нче йорт адресы белән урнашкан бина 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башында шәһәрнең почетлы гражданина Мөхәммәд Рәхим Әбдрәшит улы Юнысов тарафыннан төзетелә.
Бу йортта 1914-1917 елларда драматург, җәмәгать эшлеклесе Гафур Юныс улы Кулахмәтов яши. Бу чорда ул Апанай мәдрәсәсендә рус сыйныфында укыта. Шулай ук төрле социаль, демократик хәрәкәтләрдә катнаша. Йорт 2 катлы, туры почмаклы формада, җирле дәрәҗәдә әһәмияткә ия, эклектика стилендәге архитектура һәйкәле. Безгә тыныч тормыш бүләк иткән өчен барлык ветераннарга да зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Күкләребез аяз, тормышларыбыз мул булсын. Иртәгә татарлар тапшыруының бәйрәм чыгарылышын карамыйча калмагыз. Сау булыгыз.